Юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәэмин итү комиссиясенең чираттагы утырышы балалар юл хәрәкәтен профилактикалау, муниципаль районда юл хәрәкәте куркынычсызлыгын күтәрү программасы нигезендә агымдагы елда юлларны төзекләндерү мәктәпкә әзерлек булды. ЮХИДИның статистика бүлеге күрсәткечләре буенча 7 айда балалар катнашында 6 юл транспорт вакыйгасы булды. Бәхеткә үлем китем булмады. 16 яшькә кадәр булган балаларга полиция хезмәткәрләре тарафыннан "Тукта тормышың куркыныч астында" дип исемләнгән дистә карточка тутырылды. 1 сентябрьгә районда балалар бакчалары һәм мәгариф учрежденияләре янында юл билгеләре һәм тамгалар урнаштыру буенча зур эш башкарылды. В течение года в дошкольных и школьных образовательных учреждениях Ел дәвамында балалар бакчалары һәм мәгариф учрежденияләрендә ЮХИДИ вәкилләре катнашында юл йөрү хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча күп чаралар үтә. Әлеге тематика буенча төрле тренинглар уздыруда Зәй юл куркынычсызлыгы фонды актив эшчәнлек алып бара. Мәгариф идарәсе һәм юл куркынычсызлыгы фонды башлыкларына 1 класска укырга баручы балаларны яктылык кайтаргач элемент белән тәэмин итү бурычы юкланган иде. Агымдагы елда 614 бала 1 класска укырга бара. Аларга 700 яктылык кайтаргач элемент әзерләнде, ди Павел Емельянов. Как мы будем раздавать первоклассникам эти светоотражающие элементы, когда? Часть уже раздали, попали собраться в школу, и в набор первоклассника каждому будет вложен этот светоотражающий элемент. Набор То есть 1 сентября все первоклассники получат светоотражающие элементы. ЮХИДИ башлыгы Рамил Гарифуллин чыгышында тату гаилә, уймак кыз, шатлык һәм Кадер авылы Кояшкай бакчаларында балалар юл транспорт хәрәкәте буенча чаралар уздыруда актив күрсәтүләрен билгеләп үтте. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.